الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бөтен галәмнәрне тәрбия кылучы, иксез-чиксез ризыклары белән безне ризыкландырып, тәрбияләп торучы, тиңе булмаган мактауга лаеклы булган Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәналәребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Рамазан аенда ала торган дәресләребезне дәвам итәбез. Иң мөһиме, Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә шушы алган дәресләребезне файдалы кылса иде һәрбарчаларыбыз өчен дә. Бу сөйләүче өчен дә һәм тыңлаучы өчен дә бик мөһим. Бүгенге темабыз, мөэмин мөселманнарның сыйфатлары хакында. Аллаһ Тәгалә мөэмин мөселманнарны Коръәндә үзе сыйфатлап бирә нинди икәнлекләрен. Менә без, әлхәмдүлилләһ, барыбыз да мөэминнәр һәм мөселманнарбыз. Аллаһ Тәгалә шушы мөселманнарны төрле исемнәр белән атый. Мәсәлән, беренчесе аның мөэмин. Мөэмин, Аллаһ Тәгаләгә ышанучы. Аның үзенә ышанучы, фәрештәләренә ышанучы, пәйгамбәрләренә ышанучы, китапларына ышанучы, китапка гына түгел, китапларына, Коръәнгә генә түгел, Коръәнгә хәтле булган китапларга ышанучы, Тәкъдиргә ышанучы, яхшысы һәм яманы Аллаһ Тәгаләдән икәнлегенә ышану, үлгәннән соң терелүгә ышану, ахирәт көненә ышану, менә бу кеше мөэмин була. Әгәр дә шушы санап киткән алты шартның берсенә ышанмаса, ул кеше, кызганычка каршы, мөэмин булмый, ул ышанучы саналмый. Аллаһ Тәгалә аны ышанучыга санамый. Шуның өчен ул шарт дип атала. Һәм инде, җәмәгать, мөэмин ул шундый зур сыйфат, ул Аллаһ Тәгаләгә чын күңеленнән ышанып, Күңелендә бернинди дә шик калдырмаган хәлдә анарга инанган кеше була. Шушы вакытта гына мөэмин дип саный Аллаһ Тәгалә ул мөселманны. Икенче сыйфат мөслим. Мөслим ул үзен Аллаһ Тәгаләгә тапшырган кеше. Мәсәлән, Ибраһим аләйһиссәламгә Аллаһ Тәгалә әйткән, Из калә ләһу раббуху әслим, Раббысы Аллаһ анарга әйтте бер заманны, Әслим. Безнеңчә, татарча әйткән вакытта, мөселман бул дип әйткән. Әгәр дә инде Турыдан-туры яхшылап тәрҗемә итә калсак, Әслим, миңа буйсын, миңа үзеңне тапшыр, дип әйткән Аллаһ Тәгалә Ибраһим галәйһиссәламгә. Менә шуннан соң инде Аллаһ Тәгаләгә ул Ибраһим галәйһиссәлам әйтә, Әсләмту ли раббил галәмин, бөтен галәмнәрне юктан бар итеп тәрбияләп торучы Раббым Аллаһка, ди, тапшырылдым, дип әйтә. Мин мөселман. Әсләмту, мин мөселман. Менә без дә шулай дип әйтәбез. Ләкин мәгънәсен генә аңлап бетермибез кайвакытта. Әсләмту, мин мөселман яки әсләмту, мин Аллаһ Тәгаләгә тапшырдым үземне. Мин Аның карамагында, Ул нәрсә куша, мин шунырга әзер дигән сүзне аңлата. Муслим. Ибраһим галәйһиссәлам шулай дип әйткәннән соң, Аллаһы Тәгалә аны нинди сынаулар белән сынаганлыгын беләсез. Иң кадерле булган малаен, бердәнбер малаен корбан итәргә кушкан. Бу, җәмәгать, легенда түгел, бу, чынбарлык, бу Коръәндә Аллаһы Тәгалә хәбәр итә. Әгәр дә без моны чынбарлык дип кабул итмәсәк, Коръәндәге шушы хәбәргә, Аллаһы Тәгаләнең әйткәненә ышанмасак, ул кеше мөэмин булмый, ышанучы булмый, мөселман да булмаячак. Аллаһы Тәгалә корбан ит диде. Сыный Аллаһы Тәгалә. Ибраһим аләйһиссәламнән Аллаһы Тәгалә беләсе килде, ул чыннан да ул анарга тапшырылганмы, юкмы? Чыннан да ул әзерме? Бу бик мөһим әйбер, җәмәгать. Мөселманнарның сыйфаты. Чыннан да әзер микән икәнлеген белер өчен Аллаһ Тәгалә малаеңны корбан ит диде. Мине яратасыңмы, малаеңнымы күбрәк? Выбор, ихтыяр, кайсы якка авышасың? Әлбәттә, малаен ярата, бик ярата. Гомер буе көткән малае ул аның. Картайган көнендә генә булган малай. Шуннан соң ул малаена әйтә, Улым, Мин өч тапкыр, Аллаһ Тәгалә күрсәтте, өч тапкыр төшемдә корбан иткәнемне күрәм. Нәрсә уйлыйсың дигәч, малае Исмәгыйль галәйһиссәлам нәрсә дип әйтте? Йә әбәти ифгаль мә ту'мәру сәтәҗидуни иншә Аллаһу минәс-сабирин. Әй әтием, ди, Аллаһы Тәгалә сиңа нәрсә кушкан булса, син шушыны эшлә, мин түзәрмен, инша Аллаһ, Аллаһ теләсә, ди, Аллаһ боерган булса, мин түзәрмен, сабыр итәрмен, ди. Менә бу мөселманлык, җәмәгать. Менә бу муслим. Менә бу муслим. Бирелгән ул чөнки Аллаһ Тәгаләгә. Бирелгән. Ул уйламый, нәрсә эшлим икән, ди. Мин түзәрмен, Аллаһы Тәгаләнең әмерен үтә, ди. Шуннан соң алар икесе дә риза булышканнан соң Аллаһы Тәгалә нәрсә дип әйтә Коръәндә безгә хәбәр итеп? Фәләммә әсләмә вә тәлләһу лил-җәбин. Игътибар итегез, җәмәгать! Вә фәләммә әсләмә, әсләмә, ислам дигәннән алынган. Икесе дә Аллаһы Тәгаләнең әмеренә буйсынып, тапшырылганнан соң, күңелләре белән, җаннары, тәннәре белән тапшырылдылар, Булды, Раббым, Син дигәнчә! Фәләммә әсләмә, икесе дә тапшырылганнан соң, Аллаһы Тәгалә әйтә, Ибраһим галәйһиссәлам малаен җиргә яткырды, ди. Йөрәкләр, җәмәгать, тетри шушы кыйссаны сөйләгән вакытта. Гел тетрәргә тиеш ул безне. Корбан айлары җитеп, корбан чалган вакытларыбызда гел искә алырга тиешлебез. Маңгае белән җиргә яткырды, ди. Ни өчен? Битен, йөзен күрмәсен өчен инде. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәргә кирәк. Шуннан соң кулына пычагын алганнан соң инде чалырга әзерләнгән вакытында Җәбраил галәйһиссәламне Аллаһ Тәгалә җибәрә дә Кад саддакта ру'я кәзалика нәҗзил мөхсинин ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Калдыр малаеңны ди. Расладың ди үзеңнең ди миңа нинди мөселман икәнлегеңне ди. Менә безнең дә җәмәгать бүгенгесе көндә татар дигән кавым, милләт, безнең милләт халкы шушанардан гыйбрәт алырга тиешле. Аллаһы Тәгалә безне сыный һәм безгә әмерләр биргән. Төрле-төрле әмерләр кушкан. Ибраһим галәйһиссәламгә кушкан сыман куркыныч әмерләр безгә бирмәгән. Аллаһы Тәгаләнең без бөтен әмерләрен дә үти алабыз, җиңел, рәхәт. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә ураза тотарга куша, ник дип әйтергә тиешле түгелбез. Биш вакыт намаз укырга куша, ник дип әйтергә тиешле түгелбез. Мөэмин мөселман нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә, Иннәмә кәнә кауләл муъмининә изә дугу иләллаһи вә расулихи ән якулу сәмигънә вә атагънә. Әгәр дә ул мөэмин мөселманнарны ди, карагыз, мөэмин һәм мөселманнарны, әгәр Аллаһы Тәгалә чакырса һәм яки аның пигамбәре чакырса, Әмерне үтәргә, ул вакытта алар, ди, Әй Раббыбыз, яки Әй Аллаһ илчесе, ишеттек сине, ишеттек Аллаһ сүзен, ишеттек һәм буйсындык, дип әйтәләр, ди. Менә бу, җәмәгать, мөэмин мөселманнарның сыйфаты. Шуңа күрә безгә Аллаһ Тәгалә Ибраһим галәйһиссәламне сынаган шикелле сынауларны бирмәде. Ул бик куркыныч сынау. Ләкин без бүгенгесе көндә бик җиңел булган әйберләрне дә эшләргә иренәбез һәм ялкауланабыз. Шул уразаны да Аллаһ ризалыгы өчен тота алмыйбыз, бик күп кешеләр әле Рамазан аенда ураза тотудан баш тарталар. Ләкин үзләрен мөэмин һәм мөселман дип йөрсәләр дә, шулай дип уйласалар да. Җәмәгать, мөселман ул шушындый, ул Аллаһка тапшырылган кеше. Аллаһ Тәгалә ни кушса, шушыны эшләргә әзер тора торган кеше була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әгәр дә безгә берәр нинди әмер кушты икән, әмер бирде икән, Аллаһ Тәгалә безне сыный, нәрсәне күбрәк яратасың, дип. Мәсәлән, намаз укырга кушкан, адәм баласы вакытым юк ди, ди, дип әйтә, җавап кайтара күп вакытта. Вакытым юк, эшем күп ди. Аллаһ Тәгалә анарга 24 сәгать вакытны биргән. 24 сәгать вакыт. 24 сәгать вакыт җитми анарга. Бер намазны укыр өчен 5 минут вакыт кирәк. Ул әйтерсең лә Аллаһ Тәгаләгә, Мин мөселман инде, мөселманлыгым дөрес. Мөселманлыкка мин мөселман. Ягъни мин бирелдем сиңа. Ләкин минем сиңа 5-10 минут вакытым юк. Биш-ун минут вакытымны сиңа кызганам. Ягъни, Аллаһ Тәгалә биргән вакытның үзен адәм баласы Аллаһ Тәгаләнең үзенә корбан итәргә кызгана дигән сүз. Менә шуннан инде, җәмәгать, башка Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен дә искә алсак, без Аллаһ Тәгалә өчен әзерме аның кушканнарын үтәргә? Тыйганнарыннан тыелырга, әллә һаман сузабызмы, җәмәгать? Ә инде мөэмин мөселманнарга бирелгән өченче сыйфат, Аллаһы Тәгалә аларны мөхсин дип әйтә. Мәсәлән, Аллаһы Тәгалә Йосыф галәйһиссәламне, Ибраһим галәйһиссәламне һәм башка пәйгамбәрләрне минәл мөхсинин дигән. Алар мөхсин. Нәрсә дигәнне аңлата мөхсин? Мөхсин дигән сүз ясалган ихсан дигән сүздән, ихсан, ягъни ул изгелек дип, яхшылык дип тәрҗемә ителсә дә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм аны аңлаткан безгә Аллаһ Тәгаләне күргән кебек гыйбадәт кылу дигән. Нинди генә гыйбадәт булмасын, менә сез дә тыңлап торасыз, сез дә гыйбадәт кыласыз хәзер. Безнең бөтен тормышыбыз Аллаһ ризалыгы өчен булган бөтен гамәлебез гыйбадәт санала. Шушы гыйбадәтләребезне кылган вакытта мөхсин булган кеше, мөхсин, ул Аллаһ Тәгаләне күргән сыман гыйбадәт кылучы булырга тиешле. Бу иң зур, иң югары дәрәҗә. Ләкин анарга ирешү өчен бик нык гыйлем алырга, Аллаһ Тәгаләне танырга тырышырга кирәк. Мөхсин ул, җәмәгать, ялгыз вакытта да, кешеләр арасында булган вакытта да аның Аллаһка карата булган куркуы, Аллаһ Тәгаләне яратуы билгесе үзгәрми торган була. Ялгыз гына вакытта да, беркем дә аны күрмәгән вакытта да ул Аллаһ Тәгаләне күргәнлеген тоеп, аның ризалыгы турында уйлап яши торган кеше була. Менә бу, җәмәгать, өч төрле исем. безгә Аллаһ Тәгалә кушкан исемнәр, шушы исемнәргә лаеклы булып яшәүләрне Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил галәмин. Әссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.